татар интернет кысаларында, кеңлекләрендә татар аудиториясы өчен мәгълүматларны чыгара башлады. Беренче чиктә әлбәттә без урыс телендә эшләүче tatarinform.ru сайтын эшчәнлеген үзгәрттек, яңарттык, яңа эшләү технологияләрен керттек, яңа коллектив җыйдык. Шуның нигезендә эшләп барабыз. Икенче төп шиклек безнең шушы яңа команда Умрак Алаксының алдына чыгарлар, Рамис һәм Алсу һәм журналистлар составы бик зур. Яңа татар телендә чыгучы сайт ачты. Узган елның 30 август көнне дөньяга tatarinform.tatar дигән адрес белән эшләүче, татар телендә эшләүче мөстәкыйль сайт булып килде. Мәгълүмат чарасын барып китер өчен без яңа коллектив, өстәмә кешеләр алдык, коллективны зурайттык. Аерым мөстәкыйль рәвештә эшләүче редакция формалаштырдык, барырга китердек. Шуның нигезендә 30 августдан бирле бүгенге көндә tatarinform.tatar адресында татар доменында, сез беләсез инде, 14 елда президент Миниханов тарафыннан шушы домен барып китерелде. Яңа шушы доменда яңа иң беренче мәгълүмат чарасы сайт эшләп китте. Tatarinform.tatar. Моннан тыш икенче эшләү рәвешендә бу татар сайты үзенең бик уңышлы икәнен күрсәтте. Укучылар саны 5-6 тапкыр артты беренче вакытта. Мин сезгә әйтергә телим, без башлап киткән вакытта бик күп кешеләр безгә аңлатырга әйтергә тырыштылар. Нинди татар сайты инде ул? Татар кешесенә кирәк инде ул. Анда кеше кирмәячәк. Татарча яңалыклар кем кеше кирәк түгел, ул рус телен белә бит татар булай да. Ул русча гына укыячак яңалыкны. Нәрсәгә акча кешеләргә аны барып чыкмаячак ул. Укучылар саны артмаячак ул. Ә безнең без килгән вакытта tatarinform.ru дигән сайтның дубляж бите бар иде. Дубляж. Аның үзенең адресы юк иде. Ул просто урыс яңалыкларын татарча тәрҗемә итү белән дубляж рәвешендә иде. Аның укучылар саны 100-200 кеше булгандыр көнне. 100-200 кеше көнне укачы. Һәм безгә шуңа әйттеләр. Укырлыкта булмаганда кемгә мин әйтәм. Ләкин безгә әйттеләр, булдырып булмый ул. Татар кешесенә интернет кирәк түгел, булмый ул интернетта ди. Ләкин менә яңа команда килү исәбенә яңаша мөстәкыйль тәрҗемә түгел, яңа мәгълүмат татар телендә, татар кешесенә кызык булган, татар вазгыятенә туры килгән яңа язу нигезендә укучылар саны беренче 2 ай эчендә Tatarinform.tatar'da 6-7 тапкыр артты. 1 ай эчендә. Үзен алган. Шул эшле нисбәттән Татмедиа агентлыгының җитәкчесе Рәтән Зарипов агентлыгының җитәкчесе. Ул аның төп шушы татар сайтын барып китерү, татар юнәлештерүнең төп тәргиш ясаучы кешеләрнең берсе Рәтән Зарипов. Ул аның идеясе. Ул шушы тәкъдимдә чыкты, әйдәгез татарлашын сайт ясыйбыз дип шушы юнәлешне этәреп алга алып баручы кеше. Аның идеялары нигезендә чыкты. Ул безгә тәкъдим итте. Әйдәгез сезне Tatar сайтын бик яхшы эшләдегез, мәгълүмат агентлыгында. Әйдәгез сезгә яңа ресурсларны бирәбез. Элек Татмедиа шелтәрендә оешмасында Интертат дигән электрон газет бар иде. Узган елның ахырында ул газетны безгә бирделәр. Шуны рәвеш нигезендә Интертат сайтын біз үзгәрттек, яңа состав эшләү рәвешен көйләдек, яңа кешеләр алдык, яңа адрес белән таптык. Шулай Интертат.ру нигездә яңа форматта бүгенге көндә Интертат.tatar доменында эшли. Шулай итеп бүгенге көндә безнең мәгълүмат агентлыгының татар доменында эшләүче 2 сайтыбыз бар. Шушы бер күләм редакция аны тормышка ашыра, эшли. Бу социаль җитәкләр өчен эшләү рәвешеннән киләдек без. Без яңа контент җитештерә башладык. Интернет аудитория, бер аудитория, социаль җитәкләрдә аудитория икенче, анда социаль җитәкләрдә мәгълүматны карау, күзәтү икенче форматта. Шуңа шушы эштән торып, икенче төрле эшләнгән, икенче төрле ясалган фото, видео материаллар җитештереләр безнең тарафтан. Һәм шул исәптә сайт укучыларда арта. Без әлбәттә сайтларны эшләү алдыннан без уйладык, нәрсә эшләргә җыенабыз без, нинди темага, нинди мәгълүмат җиткерәбез, кем белән эшлибез. Менә безнең максатыбыз дөнья буйлап таралган татар халкы өчен аның тормышына кызык булган мәгълүматны җиткерү, информация ясау,
Заманча чаралар оештыру, мисал өчен без социаль сетьләрдән тыш икенче бер юнәлеш безнең матбугат конференциялары оештырабыз журналистлар өчен һәм онлайн трансляциялар. Матбугат конференциялар нигә оештыра башладык? Күп булмаган шушы татар журналистлары Казанда эшләүче. Аларның төп проблемалары татар телендә сөйләүче кешеләрне табу, дөрес итеп. Татар телендә сөйләүче темаларны табу. Менә шушы проблемалар булышы өчен аларга без атнасына бер тапкыр татар телендә нидер төрле темага матбугат конференция оештырабыз. Телеканаллардан, радио каналлардан, гәҗитләрдән киләләр, biz махсус спикерларны табабыз. Темаларны чыгарабыз, шундый юнәлештә. Һәм тагын бер юнәлеш ул онлайн трансляциялар. Дөнья буйлап таралган татарлар өчен Казандагы ниндидер чаралардан, концертлардан, вакыйгалардан милли төстәге biz туры лента ясыйбыз. Камер безнең аның өчен махсус җиһазларыбыз бар, камераларыбыз бар, техник чараларыбыз бар. Һәм бу юнәлеш бик популяр рәвештә үсә. Аннар булса сезгә соннарын аңлатып сөйләр. Без бер ел элек башлап җибәргәндә бу эшне. Күз алдына да китерә алмаганбыз да. Шуның кадәр дәрәҗәдә бу көндә татар аудиториясе көннән-көн артып тора. Кирүчеләр, караучылар саны артып тора. Гомумән бүгенге соннар безнең үзебезне нык шатландыра, чөнки безнең зур өметебез бар. Димәк, татар әле яши, татар әле кызыксына, милли тормыш белән, шигърият, дин темасы, мәдәният, тарих, хәзерге яшьләр тормышы. Гомумән, Аллага шөкер, бу юнәлештә эш бара. Безнең сайтлар буенча мин аңлатып киттем, ике сайт, tatarinform.tatar, tatarinform.intertat.tatar. Ике сайтында гомумән бер редакция алып бара. Бу нигездә мультимедийный журналист дигән төшенчә бар. Бүген көндә безнең журналистлар бер юлы бу финанс яктарда оештыру ягында бик уңайлы. Шул ук бер журналист яңалыклар да яза Tatarinformга. Шул ук бер журналист шул ук вакыйгадан зур мәкалә язып чыгара мөмкин интернет өчен. Шул ук журналист фотографиялар да яза мөмкин репортаж вакытында. Шул ук бер журналист видео репортаж яза мөмкин. Шуның нигезендә бу оештыру ягында җиңелрәк, акча ягында җиңелрәк. Чөнки ун кешегә түләргә түгел, бер кешегә түләрсең. Безнең мөмкинлекләр турында сүз барганда безнең сайтны күргәнегез барыбызның да дип үгетләнә. Менә безнең бу сайт ул яңартылды, яңа дизайн 30 августта без Республика көне уңаена шул датага багышлап әзерләдек шушы яңа дизайнны. Һәм менә монда сез игътибар итсәгез, безнең монда татар яңалыкларында без нинди максат куйдык, татар яңалыклары да алар оператив һәм вакытында чыгып барырга тиеш. Шулай булмаган очракта, мәсәлән, кеше ул бит инде яңалыкны башка сайтлардан, мәсәлән, рус мәгълүмат чаралары бик күп бит инде алардан алырга мөмкин. Шул сәбәпле менә бездә карасагыздан да сул якта безнең алар оператив яңалыклар чыгып бара. Һәм көн үзәге дигән әйбер ул төп яңалык нәрсә? Ул татар тормышы өчен, татар халкы өчен әһәмиятле яңалыклар, алар куела менә урта лентага. Һәм безнең шулай ук менә әйтелгәнчә инде мультимедийный ресурслар, интернет татар сайты, аларның яңалыклары күләмле мәгълүмат, аналитика мәсәлән, зур интервьюлар, алар менә уң якта чыгып бара безнең. Татар дөньясы дигән рубриканы шушы башка әйтелгән мәгълүмат агентлыкларында, башка электрон газеталарда булмаганда дип әйтелгән. Мәсәлән, шушы махсус рәвештә без шушындый рубрика кертик. Без монда язабыз читтәге татарларның тормышы турында, шулай ук мәсәлән безнең үзебезнең Татарстанда булган һәм гомумән бөтен татар халкы өчен әһәмиятле булган яңалыклар шушы да кереп барыла. Шул ук вакытта менә баш сайтта беренче биттән үк бездән карарга була күләмле интервьюларны, хакталарына әйтеп һәм менә видео язмаларны. Tatarinform онлайн әйтелгәнчә бездә Татмедиа агентлыгы шундый мөмкинлек тудырды. Хәзерге вакытта бит кирәк мәгълүматның секунды, минуты, мизгеле белән кешегә килеп җитүе. Хәзер элеккеге вакыттагы кебек кешенең көтеп торырга сабырлыгы юк. Ул һәм шулай ук без теге кешеләргә көтеп торыгыз бераз гына дип әйтә алмыйбыз. Хәзер һәр кешенең кулында телефон, ул төшереп алды, элеп куйды һәм ул социаль
шелтәрләрдә таралды, бүтән кеше журналист булып эшли ала хәзерге вакытта. Һәм шушы шартларда без эшли һәм яши алабыз, һәм укучыларны укыта алабыз. Бер генә очракта, әгәр без үзебез дә онлайн булсак кына. Һәм менә безнең инде әйтелгәнчә менә бу матбугат конференцияләре безнең махсус зал бар, ул беренче этажда урнашкан. Без матбугат конференцияләренә темаларын ничек итеп сөйлибез? Беренче чиратта актуаль мәсьәләләр, хәзерге вакытта көн үзәгендә булган вакыйгалар, мәсәлән, сез әгәр монда карасагыз, бу явыллары Сабан туен булачак вакыйгага каралган. Һәм шулай ук менә без үзебез татар халкы өчен әһәмиятле булган дигән темаларны үзебез дә актуальләштерәбез. Мәсәлән, бәлки ул теманың моңарчы берничек тә теге вакыйгасы да бәлки булмагандыр. Булырга да мөмкин түгелдер. Ниндидер ул теге яралгы хәлендә генәдер. Мәсәлән, татар альтернативасы шул хәлдә дип әйтик. Альтернатив музыка белән кызыксынучылар күп яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә. Кешеләргә бу тема кызык, ләкин менә бернинди дә теге зур вакыйга көтелми, әһәмиятле зур чара да көтелми. Шуңа да карамастан без мондый вакыйгаларны да кешеләр шушында килсеннәр һәм бу турыда язсыннар, бу кешеләргә дә ул ниндидер эшләр өчен стимул булсын дигән максат белән дә шушы матбугат конференцияләре оештырыла. Һәм бу әйтелгән бу онлайн режимда сез аны карый аласыз, дөньяның теләсә кайсы җирендә аны карарга була онлайн режимда. Онлайн режим бетүгә ул видео элеп куела безнең сайтка, сайтта карарга була шушы яңалыкны. Шулай ук монда безнең менә башка журналистлар да килә. Менә мин үзем телевидениедә эшләгән кеше буларак әйтә алам инде. Мәсәлән, газетада эшләүче кеше ул тәрҗемә итә ала. Күпмедер дәрәҗәдә, ул әле ансыда вакыйганы, информацияны кабул итүне һәм халыкка тапшыруны акрын әйтә, чөнки тәрҗемә вакыт ала. Телевидение өчен бөтенләй проблема, мәсәлән, ниндидер татарча сөйләшкән кешеләрне табу. Бу очракта, мәсәлән, монда безнең телевидение журналистлары, радио журналистлары килә, бөтен кеше дә саф татар телендә сөйли һәм кеше мәгълүматны оператив рәвештә җиткерә ала. Матбугат конференцияләре, шулай ук мәсәлән, мәдәни чаралардан безнең бу трансляцияләр, безнең мөмкинлек бар. Татмедиа агентлыгы тудырган мөмкинлек. Без вакыйгаларны көне сәгате белән әйткәнемчә телефон белән түгел, яхшы сыйфатлы, камералар белән яхшы сыйфатта халыкка җиткерүне. Бу булырга мөмкин концертлар, бу булырга мөмкин спектакльләр, шулай ук менә ниндидер зур мәдәни чаралар һәм мәсәлән, күптән түгел безнең булды менә ханнарны күмү чарасы. Бу бер урыннан икенче урынга күчеп йөри, бер урында башлана, икенче урынга кешеләр күченәләр. Шул оператив рәвештә без ул яңалыкны халыкка җиткерә алабыз. Шулай ук менә бу очракта да әйтер идем, теге зур вакыйгалар гына түгел. Мәсәлән, без шулай ук бирергә тырышабыз. Әлегә бәлки ул вакыйга ул әһәмиятле дә түгелдер. Күп кешене дә җәлеп итмәйдер. Мәсәлән, Казанда джаз җыры. Аның белән бик аз кеше генә кызыксына, ләкин ул вакыйганың киләчәктә ниндидер әһәмиятле чарага әйләнеп китүе мөмкин. Ул күбрәк кешене кызыксындырырга мөмкин. Хәтта күбрәк кешене кызыксындырмаган очракта да, мәсәлән, барыбер бу татар дөньясында ниндидер яңа адымнарын башлаган һәм ниндидер бер үзенчәлекле урын алып торган кешеләрне бирергә кирәк дип саныйбыз һәм алардан да онлайн трансляцияләр ясала. Шулай ук матбугат конференциясе кебек онлайн трансляциядән соң бу видео элеп куела, бер генә очракта эленмәскә мөмкин. Әгәр дә мәсәлән бу онлайн трансляцияны оештыручылар теге авторлык хокуклары белән бәйләп, мәсәлән, безнең берничә спектакльне эләргә без онлайн режимда гына карадылар һәм аны алга таба эләргә рөхсәт булмады. Бу шуның белән генә бәйле булырга мөмкин, алга таба аны карап булмады. Шулай ук без менә бүтән татар ресурсларын бер урынга җыюны кирәк дип саныйбыз. Мәсәлән, сайтка кергән кеше ул башка сайтларга кирип, карап, аны йөрмәсен өчен бер генә урында кирде һәм шунда карады. Менә безнең шушы телекомпанияләр белән килешү нигезендә аларның сайтларын, аларның каналларын, видео каналларын бездә карарга мөмкин. Һәм аларда кызыклы тапшыруларны менә без шулай ук үзебездә анонслап та барабыз. Мәсәлән, ниндидер кызыклы концерт яки кызыклы аларда ниндидер тапшыру икән, biz үзебезнең укучыларга социаль челтәрләрдә язабыз. Менә шундый тапшыру бар, бу каналларны карагыз. Чөнки без саныйбыз,
кеше бу татар ресурслары белән дә кызыксынырга һәм алар белән дә карап, алар белән дә таныш булырга тиеш. Шулай ук социаль челтәрләр турында хәзер бит инде кеше социаль бу турыда алсу алга таба тулырак сөйләп китәр. Социаль кеше яңалыкларны кабул итә башлады социаль челтәрләрдә һәм мессенджерларда. Бу аерым ниндидер бер теге журналистика дип әйтергә була хәзерге вакытта. Кешегә, мәсәлән, шундый кешеләр бар, телевизорда карамыйлар, газетта укымыйлар һәм хәтта сайтта карамыйлар. Алар өчен бөтен информация килергә мөмкин Телеграмда, WhatsAppта, социаль челтәрләрдә һәм ул иртәгесен башларга мөмкин, мәсәлән, каяларгадыр социаль челтәрләрнең үзенең кайларгадыр подписка ясаган һәм шуны карап утыра. Шул сәбәпле без саныйбыз, әгәр дә без шушы социаль челтәрләргә вакытында кирип укучыга шунда татар телендә аңлаешлы, кызыклы мәгълүмат бирмәсәк, ул дөрес булмый. Чөнки без анда да булырга тиештек. Шул сәбәпле менә безнең бүтән хәзерге вакытта булган популяр социаль челтәрләрдә безнең аккаунтлар бар. Һәм әйтергә кирәк, Татар информ эшли башлаганда буларның берсе дә юк иде. Булар белән башлыча безнең алсу шөгыльләнә һәм тиз арада безнең меңләгән укучылар барлыкка килде. Һәм шунысы кызыклы, күп кеше социаль челтәрләрдәге мәгълүмат белән генә кызыксынып калмыйча безнең сайтка да керәләр. Бу ике яктан да файдалы дип әйтик инде. Сайт ул социаль челтәрләрне үстерә, социаль челтәрләр алар аерым бер сайт кебек, аерым бер редакция кебек. Монысы интернет сайты, инде әйтеп кителгәнчә, интернет сайтының ул ру доменында һәм шул сәбәпле без аны да татар сайт икәнен кычкырып торсын өчен һәм шулай ук президент тарафыннан, безнең Рөстәм Нургалиевич тарафыннан татар җәмәгатьчелеге соравы буенча алынган шушы татар доменын популярлаштыру максатыннан бу сайтта татар доменында эшли башлады. Бу әле эшли башлады июль аеннан гына безнең. Һәм шулай ук бу сайтның да күптән түгел генә июль аенда гына безнең дизайны үзгәртелде. Һәм беренче чиратта монда да без максат итеп үзебезгә куябыз татар дөньясы өчен, татар кешесе өчен кызыклы булган мәгълүматларны. Монда безнең бу әгәр Татар информ ул мәгълүмат агентлыгы һәм яңалык биреп баручы сайт булса, бу инде без монда бирәбез инде ул күләмле мәгълүматлар, мәсәлән, ниндидер аналитика, шулай ук менә мәсәлән бик кызыклы моңарчы без саныйбыз инде татарда аз үсеш алган татар блогерлары темасы, чөнки татарларда менә бу блогосфера ул үсмәгән. Шул сәбәпле без менә үзебез кайбер кешеләрне кайбер кешеләрне сорап, кайбер кешеләрне үтенеп, кайбер кешеләрне әйдәгез безгә блог языгыз дип, кайбер кешеләргә хәтта күпмедер дәрәҗәдә булышып, мәсәлән, татарча бик яхшы белмәгән кешеләргә, әмма татар дөньясында ниндидер үз фикерен әйтә белгән кешеләргә шушындай фикерләрен яздырабыз. Бу бик минем фикеремчә бик халыкка кирәкле һәм кызыклы, чөнки хәзерге вакытта кеше фикере төптән уйлап әйтә торган фикер ул бик популяр. Кешеләргә ул кызыклы. Шулай ук интернет сайтында без максат итеп үзебезгә куйдык, укучылар өчен ул ниндидер кулланма чарада булсын. Ул теге кирип яңалык укыдылар да чыгып киттеләр генә түгел, ниндидер кеше аннан көндәлек файдалана аларлык ниндидер файдасы булсын дип. Менә бу сез журналистларга да бик кызыклы булырга мөмкин. Шулай ук менә ниндидер фән белән шөгыльләнгән кешеләргә дә бу бүлеге. Мәсәлән, безнең монда ул абруйлы Ганиев сүзлеге нигезендә безнең монда сүзлек куелган. Сүзлек бар, монда татарча, русча, татарча сүзлек. Сүзләрнең дөрес тәрҗемәсен шушы сайттан гына да карарга мөмкин, башка сайтларга чыгып китмичә. Шулай ук менә мәсәлән бу татар теленең язма корпусы белән берлектә әзерләнде, орфографик хаталарны тикшерү мөмкинлеге. Бу да журналистларга бик кызык булырга мөмкин. Мәсәлән, текст яздыгыз, текстта ниндидер грамматик хаталар бар икән, безнең сайтка куеп карарга мөмкин, ул дөрес язылганмы, юкмы. Бу 1 секунд эчендә сезнең бөтен хаталарыгызны күрсәтеп чыгала. Дөрес анда ниндидер
ул теге озакка кадәр бәлки ниндидер хаталарны күреп тә бетермәс, хаталарны барысын да күреп бетерә, киресенчә әйтергә ниндидер хата булмаган сүзне хата дип күрсәтә, сирәк очракларда гына. Әмма бу әле сайтның теге эшли башлавы белән генә бәйле, язма корпусының. Моның белән куллана аласыз. Хәзер бүген үк без үзебез кулланабыз, бик уңайлы, киңәш итәлде. Шулай ук инде әйтелгәнчә, кеше газеталар укымау сәбәпле, менә без үзебез теге телевидениедә булгачында безнең өчен бу җиңелрәк булды. Менә бу видеоларны эшләп җибәрү интертат сайтында шулай без бирәбез. Татар-информ һәм интертат сайтында без биреп барабыз халыкка кызыклы менә шушы видео форматны. Һәм кеше өчен мәсәлән, ул кеше 1 сәгатьлек видео карамаска мөмкин, ул кызык булмаска мөмкин, кешегә кызыксыну уятыр өчен без ул видеоны бирәбез интернет форматына җайлаштырып, социаль челтәр форматына җайлаштырып, кыска видео форматында. Аны шулай ук тавыш белән дә карап була, бу хакта сөйләп китәр тоже күрсәтеп мисалын. Моны тыңларга да була, һәм сез мәсәлән транспортта барасыз икән, моны карарга гына да була. Бер мисал формасында сез моны карап китерсез алга таба. Интертат шулай ук бүтән социаль челтәрләрдә һәм мессенджерларда яңалыклар даими куелып барыла, һәм кайбер тагын әйтеп китәсе килгән икән, менә безнең Татар-информның Телеграмда роботы бар. Бот дөресен әйткәндә, һәм сез аңа языласыз икән, ул сезгә яңалык үзегез теләгән форматта килеп барала. Сез языла аласыз. Бүтән яңалыкларга да яңалык чыккан сайын килеп барала. Иң популяр яңалыкларга язылырга мөмкин, укучылар иң күп укыган. Һәм мәсәлән, көн тупланмасы бар бездә. Менә көннең иң әһәмиятле 10 вакыйгасы сезгә килә ала кич белән генә. Ничек сезгә уңай, шул рәвештә сез бу роботка языла аласыз. Һәм аны алга таба билгеле үзгәртеп тә була. Яңалыкларны шул рәвештә дә укырга мөмкин телефоннан. Социаль челтәрләр өчен без махсус контент әзерли башладык. Һәм менә бу контентны әзерли башлаганда безгә хәтта әйтәләр иде, сез социаль челтәрләрдә бүтән информацияны биреп бетерәсез дә, сезнең сайтыгызга кеше керәме соң шуннан соң дип. Керә, чөнки ул бәйле. Без социаль челтәрләр, алар сайтка кеше җәлеп итүдән тыш шулай ук пиар чарасы да булып тора. Һәм моны онытмаска кирәк. Эшләгәндә, чөнки кеше синең сайтыңа кереп, синең мәгълүматны укысын өчен, ул башта сине белергә, кайда да булса синең танышырга тиеш. Һәм инде безнең аудитория үсеше дигәндә, ул социаль 70% сайтка керүчеләр социаль челтәрләрдән, калганы туры керәләр, ягъни браузерда безнең адресны җыеп. Һәм шуны әйтәсе килә, социаль челтәрләрдән дә кулланучылар арта, керүчеләр арта. Һәм туры сайтны җыеп керүчеләр арта. Менә соңгы мисал, ул безнең яраткан Сәния Фәрхи вафатыннан соң халык әлбәттә кызыксына башлады. Һәм без шул көнне сайтка туры адресны җыеп керүчеләр санының рекордын билгеләдек. Үзе безгә сайтка 8000 кеше, Татар-информ сайтына 8000 кеше безнең адресны җыеп керде. Ягъни кеше бәлки ул сайтны көн сайын да укымый торгандыр. Ләкин ул сайт белән таныш һәм Татар-информның яңалыклар җиткерә торган сайт икәнен белә. Һәм инде үзенә кызыклы, кирәкле мәгълүмат эзләгәндә ул туп-туры безнең сайтка керде һәм үзенә кирәкле мәгълүматны сайттан тапты. Менә бу безнең өчен бер күрсәткеч булды. Алга таба да менә шушы билгеләнгән стратегия буенча эшләргә дигән фикергә килдек. Социаль челтәрләрдә без нинди контент таратабыз? Иң элек ул безнең сылтамалар, яңалык, сылтама куела, ягъни классик усул белән фотография куела, сылтама һәм кеше шул сылтамадан кереп карый. Шулай без махсус видеороликлар булдырдык. Видеороликлар кыска, көн кадагындагы вакыйгаларга багышланган, яисә ниндидер татар халкын борчыган, рухландырган проблемаларга багышланган видеороликларны эшләп без, операторларыбыз эшләп тора, журналистлар видеороликлар әзерли. Шулай ук социаль челтәрләрдә эшләүнең тагын бер усулы, без графика белән эшли башладык һәм баннерлар булдырдык. Хәзер менә мин сезгә сөйли күрсәтәм.
баннерлар булдырдык, инфографикалар. Олар шулай ук социаль челтәрләрдә перепост хисабына тарала. Үзегез беләсез, инде перепост хисабына таралганга, ул төркемнәргә кайсы төркемнән перепост ясалган. Алга таба тагын кулланучылар өстәле. Кулланучылар өстәле икән группа, ягъни төркем, яисә анда сез битне укучылар саны арта, алар арткач сайт белән кызыксынучылар да арта. Һәм шуның исәбенә сайтны укучылар да арта, сайтның аудиториясе дә үсә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.